İspanya'da балалар için жайгы лагерь үз эшен тәмамлады. Проектны оештыручылар Бельгия татарлары. Катнашучыларның географиясы да киң. Балалар Холландия, Бельгия, Германия, Нидерланд, Испания һәм Россиядан да бар иде. Лагерь һәм анда ял итүчеләр хакында тулырак киләсе видео язмада. Балаларны да, әти-әниләрне дә ана теленә өйрәтү, милли ризык әзерләү, җыр, бию нечкәлекләренә төшенү, татар бизәкләрен төшерү, милли кием серләре. Буларның барысы да Испаниядәге балалар өчен җәйге лагерь программасына кертелгән. Һәм ул тулысынча тормышка ашырылды. Рус теле буенча белемнәрен дә тирәнәйттеләр. Россия тарихыннан дәресләр алдылар. Шулай ук программа диңгезгә чыгу һәм экскурсияләр белән дә баетылган иде. Бельгия татарлары ассоциациясы Татарстан һәм Алманиядән дә әти-әниләрне җәлеп иткән. Лагерның өлкән әйдәманы Татарстанның Әлки районы укытучысы Рәмзия Сингатуллинаны Испаниягә татар телен өйрәтү өчен Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы юллаган. Барлык катнашучыларны да Бөтен дөнья татар конгрессы махсус чит телле балалар өчен әзерләнгән ана телен өйрәтүгә юнәлтелгән татар дәреслекләре белән тәэмин итте. Лагерьда катнашучылар Бельгия татарлары ассоциациясы оештырган беренче Испания сабан туенда да катнаштылар. Бүре һәм җиде кәҗә бәтие әкиятен дә сәхнәләштерделәр. Музыка буенча осталык дәресләрен яшь җырчы Сәйдә Мөхәммәтҗанова уздырды. Испаниядә татар балалары өчен әлеге лагерь быел 2нче тапкыр уздырылды. Киләчәктә дә бу юнәлештә эшебезне дәвам итәргә исәп ди Бельгия татарлары җәмгыяте.